Исәнмесез? Бүген безнең бик кызыклы, кадерле кунагыбыз бар. Ул Минзәлә районында туып, педагогия институтын бетергәннән соң Башкортстанның Бәләбәй шәһәренә җибәрелгән яшь белгеч Илгизәр Гыйззәтуллин. Илгизәр абый 55 ел буе шул педагогия колледжында, педагогия училищеда, Фатих Кәримнәр укыган училищеда укыткан һәм әле дә шул шәһәрдә яшәп ята. Ул 7-8 китап чыгарды канатлы сүзләр дип. Үзе яса, үзе хезмәте белән чыгарга тырыша инде бит. Һәм 1000-гә якын канатлы сүз туплап, аларга фәнни һәм цитаталар, нигезләмәләр биргән кеше. Илгизәр абый, менә аңлатыйк әле, менә бу канатлы сүзләр, нәрсәләр алар, кемгә кирәк алар, ни өчен сез аларны җыярга булдыгыз? Bu qanaatlı sözler türündə мен her kitapta indi fikirlerini әйтә килдем. Ул fikirler кабатланмый, яңадан яңа fikirler барлыкка килә. Бүгенге көндә 1000-нән артык канатлы сүз татар телендә хәрәкәттә йөриләр. Һәм картотекалардан чыгып әйткәндә, алар көннән-көн орда баралар. Алар фольклормы, цитатамы, или нинди дә булса кешенең чыгышыннан ораторның берәр өзекме? Юк, аның чыганаклары билгеле. Нинди булса күренекле кешенең яки җитәкченең нинди булса ил башлыгының сүзе ул яки әкияттән фольклордан җырдан без таратабыз, сез язасыз. Алар бит күп сүз бит ул, мәкаләләрдә күп. Нәкъ шушы гына сүзләр игътибарга лаек булган. Аның нинди булса хәтта мәкаль, гади мәкаль дә канатлы сүз булып китү. Аның өчен Китмәскә дә мөмкин. Димәк, халык күтәреп алып, миллионнар кабатлы икән көн күрештә. Димәк, ул канатлы булып китә инде. Ансы дәрес, ләкин нинди булса күрлек кеше кабатларга тиң, күрлек кеше аны кабатларга әйләнешкә кертергә кирәк. Менә сез әйткән китабыгыздан сорыйм. Эй авыл, син 1000 шәһәрдән 1000 кабат ямлы вә хуш. Сәгыйд Рәмиев кулланган инде. Кешегә шыкыр казыма үзең төшәрсең. Бу мәкаль һәр халыкта да, татарда да бар, башка, чөнки ул дөньядагы бит эшләр хәрәкәт. Истихад ит, эшкә башла, гомерең үтеп барадыр. Бу да шулай ук халыктан дип әйтергә була, истихад итә. Хәзер монда тудык, монда үстек, монда бу кысыр Абдулла Тукайныкы инде. Ташлама утны Прометей. Борынгы нидән? Үзеңне үзең өйрән. Һәр ялтыраган алтындыр. Бусы мәкаль инде бит. Мәкаль, ләкин менә Абдулла Тукай канатландыра. Менә игътибар итегез. Менә хәзер мин сезгә әйтеп киттем бит. Атрибут ул. Ораторлар кыстырып җибәрсә, артистлар, журналистлар кыстырса, мәкаль канатлы сүз кыстыргач, халык шунда ук тыңлый башлый, колаклар шымырайып китә, шулай бит. Менә сез миңа бер вакытны әйткәнегез, алтта да бар, тәртәдә дә бар дигән. Бу гади мәкаль бит инде. Ләкин инде булса күренекле кеше әйтеп китә икән аны. Әйтеп китә ул шунда ук башка мәгънәдә килеп чыга. Башка мәгънәдә килеп ситуация белән бәйле. Бу сүзләрне сез уйлап тапмадыгыз. Менә китапка ничек итеп кертәсез? Мин уйлап тапмадым. Беренчедән аны кулланучылар саны артырга кирәк. Әгәр дә бу сүзне кулланмаган икән кешеләр, димәк мин аны үземнең китабыма кертергә хакым юк. Ягъни немецме, французмы, урысмы мәкале яки классик цитат икән, сез бит инде бу һәр җөмләсендә аңлатма бирәсез һәм матур әдәбияттан бер-ике мисал кыстырасыз. Ничек табып була ул? Алар бит барысы да кыендыр бит. Һәр канатлы сүзгә цитата табу, кулланылган китаплар актарып. Сез махсус китаплар укып торасызмы шуңа? Минем шул көйләнгән инде көн сайын нидер бер дәрәҗәдә 1 сәгать, 2 сәгать мин бу эшне яратам һәм бу эшкә багышлыйм мин вакытымны. Көн сайын ул, димәк, минем өчен иң яраткан эшем. Менә бу эшне дәвам итегез. Менә Кари Газәл, менә монда нинди сүз. Сүзнең авторы менә мин сезгә әйтү белән әймен. Культура ustaları kim, siz kim bilen diyor bilen. Максим Горький. Максим Горький bu çıkarıp tıra. Bu 30 yıllar. Biz müziğe hizmet etu ağzını yaratmayı. Не любит суеты. Служение музыки, да. Пушкинники. Менә мин иң яраткан канат сүзнең берсе фикерле микән димәк яшим.
Demek fikirlemeysin, sen yaşamıyorsun kelip Bu bir çıkar. Fransız. Ayya, Descartes ayya. Şıksız urdak bapkasa. Onsa kim eken? Ne? Andersen. Andersen. Mene tağında bir kızıklı. Her zamanın bula özüne göre sol çıkar, soqtar. Soğulacak her soğuk. Dık taktar şimdi bu. Ya. Hazır Rus dilinde kim rahat yaşay? Nekrasov. Nekrasov ayya. Onu kimdir öyle tuğaydı. Nekrasov etken bir Ayya. Buzov iman bilen süzüştü dey. Solzhenitsyn. Solzhenitsyn ayım. Hazır kirisin şeydi. Buna mankırtlık degen bir güne sözde kanatlı söz bula. Mankırt. Bileme mankırtını, kim bile mankırtını mesela. Bu bitil xatirin yuğaltkan, angırağa eğlengen, mecburi bütünley öz milletin, ata anasın, ilin unutkan kişi mankırt. Onu kim öyle çıkarganını yazdınız mı? Menimçe bugünkü günde kuplar bile varsa da bile mankırt diyor bile neyime. Bana bilgili bu sözünü kullanığı için onun Şıngiz Aytmatov'un eserinde iskerşörge gerek. Ramanga kirtti de hazır mankırt söz bulup kanat bilen kirtti. Dünyada menimçe barlık halklarda kullanı. Hem buna şunday min kanatlı söz var, hem mine de İlgizar Sultanoğlu Gizatüllin anlatma vergen, hem matur edebiyatın 2-3 çıttatı getirgen fenni tertip boyunca. Hem buna bu kitaplar. İlgizar abi, buna bu kitaplarını siz nisik çıkarırsınız? Elbette her birisini çıkarırga gerek. Belki onun zamanı kiler, bütünse de tertip bilen çıkarılır. Lakin kim çıkardı hem bu kitapların tirajı kopma eyti güzel. Yarar, men bu kitaplarını çıkarmasam bir tane bir kimden çıkar almayayım. Benim neyde güne olay. Men çıkarmasam kim çıkarırsın hani? Men başlap yürü için. Kim okşa birdi bana? Siz okşaşlısınız mı o kitabını satıp? Men ona çıkarıga hazır. Şundan sonra men pensiya alam. Şol pensiya okşasına çıkaram. Toymazı da maxsus. Toymazı da ışız gına etip sizge birinci diste. Yüz tane de çıkaralar. Şulay etip eğlenişke kire. Onun kerekligini tanıylar. Mana Qozonda hem Ufada zor tiraj bilen çıktı. 2-3-5 ming bilen çıktı. 5 ming bilen çıktı. 5 ming. Nişik sanalar satıp aldı mı halığını? Buna tiz soraldı. Yortu yılda soraldı. Men bilgili toraluğa ana kitapxonalarga torattılar. Ondan soň mekteplerge torattılar. Yine qaytgan kişi rahatlanıp okuy, bilim ala kullanayındı. Berekte okutuşlar, jurnalistler, siyasetçiler. Demek bu kerekli kitap. Ufada çıkan, öz hesabına, devlet hesabına. Bu devlet hesabına. Qozonda çıkan kitabını hatırlıyorsunuz mu? Men hatırlayayım. Sizning yardam bilen, tırışlık bilen Elşad Fardiyev'nin akçasına. Ol tiz taralga bilesizmi? Bu kitapның taralуу tarihi bek kızıklı. Ol nindir nersesi bilen popülerliği bilen nık ayrılıp tura. Bu kitapны okuy başlagıç uzak vakit ayrıla almay okudılar bilesiz. Meni onun turunda Qozondagi Mağarif neşriyatı çıkardı bütün bek akıllı etip işledi ularni. Sıfatı onun tışkı yakta maturlukta. Onda bu jingilrek popülerlik bilen ayrılıp tura. Oldaki soňrak kitaplar azrak kıyınlaşa başladı. Fenni şeye başladı. Mana iki kitap şulay devlette çıktı. Qozonda hem Ufada. Qalgan 6 mı 5 mi kitap mana To'qay 6. Nişlibez endi hazır mana kitaplarıgız çıkkan, lakin ular yüzgüne de ne bilen. Endi siz nindi hisler, nindi tilekler bilen yaşaysınız. Ana gatmi hazır 1000 söz tapkansız, onu halka bölüp etdiniz. Mindi tilek bilesiz. Bu kitaplar söylep mana bir iki kitap etip çıkarıp zor tiraj bilen halka kullarına tutturasım kele. Bu yüzüne göre ana okutuşunda gerek her kişisi için gerek. Onların kullarına tutturasım kele. Bu bittiği derste okuyturgan kitap kına tügül. Tilese koyda okuyturgan kitap bu. Ondan soň nerses bilen ayrılıp tura. Anlatması her meselen beya berişi anlatması kıska. Ondan soň nerse eken anlatıp berle kıska gana kerekli misallar. Ul misallar hazır bilesizmi behaske kire. Mine men şunu anlatıp giteyim el hazır. Şunday söz bar. Vatan kite süt qala.
Ишеткәнегез бармы? Бу сүзгә бик Дәрдемәнд. Дәрдмәне. Бу сүзне кулланучылар бик күп. Ләкин һәрберсе үзе аңлаганча. Хәзер әйтик, Низамый туган ягымның туфрагына ятып иласам, мин мәңгегә сөтле ватанлы ди. Бер фикерме? Менә икенче кеше Айдар Хәлим, татар углы кайда гына булмасын, ниләр генә эшләмәсен, ул кеше әдәм углы кеше булып калды. Ватан китте, тарихи ватанның кулдан киткәненә 5 гасыр булып китә. Сөт калыр, ватан китәр ди. Өченче фикер. Таһиров, Зур Таһиров. Дәрдмән бу ватан дигән үз яшәгән Рус империясын күз алдында тоткан. Аңа ул газиз түгел. Өченче фикерме? Әхмәдиев. Дәрдмән илне ташламады, сөт кисә дә калды ватаны. Менә алга таба дәвам итәргә була. Аңлашылганча, Дәрдмәннең шигырь юлы күп фикерләр уяткан. Менә көтелмәгән яңа фикер. Марсель Галиевның дәһшәтле шигырьлек шигыреннән өзек. Яшь әни бу парк буйлап этеп бара, фаэтондай купшы матур бала арбасы. Хакыйкатькә күпме ашык менә нинди милләтемнең сөтен җуйган шыр анасы. Сөт җуйган ди. Берәү әйтә сөт калды ди, әмма сөтен җуйган ди. Безгә яшь ананың күз алдына китерү өчен шигырьне укып чыгарга кирәк була. Димәк, монда кулланучылар арасында фикер. Бу шулай булсын. Бер генә фикер булса, менән күп кулланмас идем. Башка милләтләрдә канатлы сүзләрнең энциклопедиясе, сүзлеге бар микән ул? Бар. Кырлаты слова дигән күргәне бар. Мин төрки милләтләрдә хәзергә күргәнем юк әле. Төрки милләтләрдә юк, шәйя. Канатлы сүзләр бар, ләкин белешмәсез. Инглизләрдә бар улай, русларда бар ул, шул 4000-гә җитә бугай. Ләкин аңлатмалары, аларның авторлары күптер инде имә. Аңлатмалары төрле дәрәҗәдә, әйтик, канатлы сүз әйтелә дә, чыганак әйтелә дә, бер мисал, ике мисал белән шикләнергә мөмкин. Безнең минем кулланышта 1500-2000-гә җитүе мөмкин. Ләкин монда кулланучының активлыгы кирәк. Монда кулланучы гына түгел, әле канатлы сүзләрне канат куючыларның да яки ул фольклор, мәкаль, яки ул классик әдәбият, яки ул нинди дә булса сәясәтченең, философның чыгышында ышкындырган һәм чыгып киткән шундый алтынга әйләнгән сүзләр. Ягъни бу белем сүзләрне куллану ул кешенең гыйлемлелеген, милләтне аңлавын, әдәбиятны белүен, телне белүен, фәлсәфәне белүен һәм гомумән аның интеллект дәрәҗәсен һәм халыкчанлыгын күрсәтә. Нинди кыйммәтле байлык бу, бу халыкныкы. Халыкның байлыгын үзенә җайлап, кайтарып җыеп бирүче Илгизар абый, Солтан улы Гиззәтуллин безнең студиябездә булды. Яшьләргә дә шулай ук фольклорга таянырга кирәк. Фольклордан бөтен нәрсәнең әдәбиятның бит нигезе фольклор, халык авызы иҗаты. Әгәр дә без фольклорга таянмасак, югарыга әллә ни күтәрелмәячәк. Классик әдәбият. Менә Кыйса Йосыфтан бер генә канатлы сүздә башланмаган. Мин борчылам хәзер. Хәзер бер генә мисал китерәм. Мисыр патшасы төш күрә, әйеме? Төш күрә. Шунда 7 арык сыер, 7 симез сыер. Хәзер шуны аны Йосыф аңлатып бирә, нәрсә аңлатаны аңлатып бирә. 7 ел ачлык килгән, 7 ел туклык килгән. Димәк, ачлык килгән елны 7 ел тупланган азыкны ашап бетерәсең була бит. Бу русларда канатланган, бездә юк. Хәзер димәк, элекке классик әсәрләрне укып яшьләргә дә, фольклор әсәрләрне дә укып, аларны итәргә кирәк, укырга һәм үзенең әсәрләре белән бәйләргә кирәк. Башкача булмый түгел. Аны активлаштырырга кирәк. Җипләп әйтәбез. Бу канатлы сүзләр хәтта Коръәннән дә алынган, хәтта Мөхәммәд пәйгамбәрнең әйткән тәфсирләреннән дә алынып, халык арасында һәркемнең күңеленә кергән һәм таралып яшәгән сүзләр бар. Ләкин ул сүзләр онытылырга тиеш түгел. Аларны яшьләргә тапшырырга кирәк һәм яшәтергә кирәк. Сүзләрне һәм милләтебезне.